Yılның иң игелекле айы декабрьгә дә аяк бастык. Матур гадәт буенча, без бу айны физик мөмкинлекләре шикле райондашларыбызга ярдәм, кайгырту күрсәтүгә багышлыйбыз. Моның турында тулырак Маяк газетасының 2 декабрьдә чыккан яңа саныннан укып белә аласыз. Шулай ук булсанда, Кукмара шәһәрендә муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасы кысаларында өстәл теннисы буенча ярышларның финал уеннары төгәлләнде. Азнакайлар бу ярыштан районга 6 медаль алып кайттылар. Азнакайның 5-нче урта мәктәп укучылары, яшь географлары республика турнирында призер булдылар. Азнакайда мәктәп балаларын мылтыктан ату һәм турникта тартылу серләренә төшендереп, ГТОга әзерлек алып баралар. Коррупция хәзерге заман җәмгыятенең иң кискен проблемаларының берсе. Илебездә шул исәптән Азнакайыбызда да аңа каршы көрәш мәсьәләсенә зур игътибар бирелә. Заманында авылларда сарыкны күпләп асрый иделәр. Олы малга караганда аның мәшәкате әзрәк булгандыр инде. Җәй уртасында сыер суеп булмый бит. Ә булай бер сарыкны шаласың да итле буласың. Бүген дә районыбызда бу тармакка әйләнеп кайтучылар бар. Гомер буе үзен таба алмый азапланган, һаман саен эзләнгән кешеләр була. Ә кайберәүләр бу дөньяга ни өчен килгәнен, кем икәнлеген төгәл беләләр. Маякның герое нәкъ шундыйлардан. Әлеге язмада балалар спорт мәктәбендә эшләүче Сергей Галаганов турында сүз барачак. Маякка язылучылар кыйммәтле бүләкләр оттылар. Хөрмәтле газета укучыларыбыз, Маяк газетасы Сердәш сәхифәсен янәдән яңартып җибәрде. Сездән гыйбрәтле хәлләр, катлаулы язмышлар хакында язмалар көтеп калабыз. Шулай ук булсанда 15 яшьлек фермер турында, күңел төшенкелегеннән котылу рецепты, ана капиталы хакында. Тиз пешә торган торт һәм Гөлүсә Рәхмәтуллинаның кайнаклы пирог рецепты, артистлар тормышының гыйбрәтле хәлләр, Атна телепрограммасы, кайнар котлаулар, киңәшләр, файдалы реклама, буларның барысы белән дә Маякның яңа саныннан укып таныша аласыз. Искә төшерәбез, 5 декабрьдән 15 декабрьгә кадәр Маякка 20-нче елның 1-нче яртылыгына ташламалы шартларда язылу бара.